Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа гасыр каналында Акым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Мамадош районы хакимияте башлыгы, Татарстанның от казанган икътисадчысы Анатолий Иванов. Анатолий Петрович, исәнмесез. Исәнмесез. Анатолий Петрович, әңгәмәне шундый сораудан башлыйсым килә. Бер үзенчәлек сезнең район башлыгы буларак Мамадошта. Сез шушы җирлектә туып үскән бердән-бер әле беренче район җитәкчесе. Моңарчы Мамадыш белән әйтик инде башка төбәкләрдә, башка районнарда туган, эшләгән кешеләр җитәкчелек итте. Менә үз җиреңдә, үз төбәгеңдә, туган җиреңдә район җитәкчесе булу, ул ни дәрәҗәдә сезгә менә җаваплы? Аның плюслары да бардыр, минуслары да бардыр. Шул хакта берничә сүз әйтеп китегез әле. Шуннан да тарихта түгел, менә соңгы 90 ел эчендә инде безнең районда 20 җитәкче эшләде. Инде менә шушы үз җирлектә туып үскән мин беренчеләрдән да. Инде бу зур җаваплылык бирә шул вакытта. Инде плюсларга килгәндә, минусларга килгәндә плюслары күбрәктер дип уйлыйм. Ни өчен дигәндә, үз районыңа хезмәт итүдән дә зур бәхет юк. Менә мин кайратта уйлыйм, башка районда булса, мин бу эшләрне башкара алырмы икән дип. Бәлки юктыр. Чөнки үз районыңа инде мөнәсәбәтләр икенче, үз халкыңа хезмәт итү икенче. Шуңа күрә һәрвакытта эзләнүдә, инде нәрсәдер эшләсе килә, команда үзгәртәсе килә. Инде юк нәрсәләрендә уйлап табып, төрле программаларда катнашып. Шуңа күрә инде мин һәрвакытта уйлыйм, инде җитәкчеләр районда үзләренеке булырга тиеш дип. Чөнки беренчедән инде мин битендә моңа хәтле эшләдем. Кулланылар җәмгыяте рәисе булып та, аннан соң инде финанс мөдире булып та эшләдем. Шуңа күрә мин дә районны беләм, халыкны беләм, авылларны беләм. Шуңа күрә миңа инде эшләп китүдә җиңел булды. Менә биографияга карасак, сезнең инде менә туганнан башлап бүтән гомерегез, эшчәнлегегез шушы район җирлеге белән бәйле. Менә гади генә сорау, ни өчен Мамадышта калырга булдыгыз? Башка теләкләр, башка ниятләр гомумән булмадымы? Минем бер вакытта да уйга килгән булмады, кайдыр чыгып китәргә. Чөнки чыннан да менә беренчедән инде без 5 бала үстек. Менә шулай килеп чыкты, безнең дүртебез бер вакытна Украинада, менә хәзердә сугышлар бар, Донбасста эшләделәр, яшәделәр. Инде мин менә сөйнеп бетә алмыйм, 90-нчы елларны алдан КАМАЗ прицеп белән бөтен мебельләрне төяп, абыйны алып кайттым. Мамадышта яши башлады. Аннан соң апаны алып кайттым. Сеңнекәш белән кәш үзләре кайтты инде. Менә шулай иттереп, бишебез дә бер шәһәрдә яшәү ул зур бәхет. Ул шуңа күрә инде әйткәнемчә, менә мин бүген бик бәхетле, үзем шәһәрендә, үзем туган җиремдә яшәгәнгә, икенчедә инде халыкка хезмәт иткәнемә. Белүемчә, сез педагоглар гаиләсеннән, укытучылар гаиләсеннән, шулай бит. Әтиегез Тайсырның атказанган укытучысы, мәктәп директоры булып хезмәт иткән. Әниегез шулай гомер буе башлангыч сыйныфларда балаларын тәрбияләгән, балаларны укыткан. Менә династия һөнәрен дип әйтик, дәвам итү нияте булмадымы? Аларның тәэсире сезгә, менә улым әйдә, менә укытучылыкка бар дип, бәлки үгетләдиләрме, юкмы? Ничек менә бу сукмакка кирип киттегез? Шуннан да 8-нче классны битергәчтә минем документларны Арча педагогия училищесына биргәннәр иде. Шунда укырман. Алар илтеп биргәннәр, әти-әни. Да, әнинең шушы тәкъдиме белән дип әйтәм инде. Менә ул язмыш дип әйтимме, ул Мамадышта чиратта финанс мөдирен, Мәсәйханич дигән кеше безнең бар иде. Ул тәкъдим ясый, нишләп менә педагогическая бар менә шундай финансовый техникум, Чувашиядә Канаш дигән шәһәрдә. Шунда барса ничек булыр микән дип. И бер уйламыйча, әни менә бик тә дөрес дип, кире документларны алып кайтып, аннан соң инде Канашка без тапшырдык. Шуңа күрә инде чыннан да әти минем мәктәп директоры булып эшләде. Без әни белән дә, әти белән дә мин бик горурланам. Әти менә шушы 60-нчы елларны шушы басудан инде менә берничә гектар җир алып, алмагачлар, карлыган, җиләкләр уздырып, инде шуларның җимешләрен сатып, үзләре шул вакытта хәзер өчен дә әйтергә кирәк, спортзал төзелде мәктәптә, столовый төзелде, балаларны бушка ашаттылар, киендерделәр даже бушка китаплар алалар иде. Инде менә шуңа
шул исәптәндер мәктәп гөрлейде. 40 яшьтә бик яшьли ул вакытта пенсиягә чыкканда бирәләр обычно. Менә бу исемне аткан zaman точно 40 яшендә әтигә шул исемне тапшырдылар. Әни инде 43 ел беренче классларны укытты. 43 ел. Менә нинди түземлек кирәк, нинди тырышлык кирәк. Менә ул шуның белән гырланады. 43 ел эчендә бер генә баланда мен махсус мәктәпкә җибәрмәм дип. Барысында хәрфкә өйрәтте, барысында укытты. Шулай да гаиләдә булдымы укытучылык һөнәрен сайлаучылар әллә юкмы? Булды. Минем абый укытты. Инде анда менә мен авылда булам. Кумазан авылында укытты ул. Ана бик тә яраталар иде. Ул укытучы һөнәрен сайлаган иде. Аннан соң инде башка ел белән китте эшләп. Сез 2010 елдан башлап инде Мамадыш белән җитәкчелек итәсез, шулай бит. Район хакимияте башлыгы булганча әле бер 4-5 ел тирәсе сез район башкарма комитеты рәисе булып эшлисез. Менә минем белүемчә, ишетүемчә, менә бу вазифага бүгенге көндә җитәкчелек кадрлары табу шактый проблемалы дип. Башкарма комитет рәисе һәм хакимият башлыгы. Башкарма комитет рәисенең вазифалары ни дәрәҗәдә җаваплы һәм ни өчен бүгенге көндә менә бу вазифа шуннан да кадрларга бераз катлык кичерә. Шуннан да шулай. Инде менә мин 8 ел башкарма комитеты рәисе булып эшләдем. Инде менә 12 елдан артык район башлыгы булып эшлим. Шуңа күрә шулай дип әйтергә, менә шулай дип әйтер идем. Бүген текучество әйтәбез бит инде район башлыкларында бик зур. Ни өчен дигәндә бик авыр эш. Бик авыр эш. Бик күп белергә кирәк, бик күп тармакларны белергә кирәк. Аннан соң инде хезмәт хакларда бит шуның хәтле зур дип әйтмәс идем. Җаваплылык бик зур. Шуңа күрәдер инде менә анда районда нинди генә бүген безнең оешмалар юк. Һәрберсенең эченә керергә кирәк, аңларга кирәк аны. Эшне алып бара кирәк, иде бара кирәк. Бик тә авыр эш бүген көндә. Шуңа күрә дә монда бүген көндә менә бу текучество шу моңа керә инде барга теләк белдергәннәрдә авыррак кешеләрне табу бүген көндә. Белүемчә, менә без географик яктан карасак, Мамадыш Татарстанның иң зур районы. Көньяктан төньякка күпмедер анда 80 чакрым, көнбатыштан көнчыгышка шулай ук 80-90 чакрым ара узарга кирәк, әйеме? Менә аның территориясының зурлыгы җитәкче кешегә ул ничек җаваплылыкны арттырамы? Әллә ул шуннан да өстәмә байлыкмы, ул районның үсеше өчен киресенчә файдага гынамы? Ну, җаваплылык бәләкәйрәндә да бар инде. Җаваплылык, шул проблемалар дип, но әллә бу өстенлекле ягымы, проблемалар да, шул вакытта монда нәрсә авырлык дип әйтәм мин. Ну, монда район зур булгач, шуннан да без иң зур район бүген республикада. Инде аның бит юлларында күбрәк салырга кирәк. Менә күрше районны алыйк, без Теләче районына караганда 3 тапкыр зуррак. Анда бүген көндә бөтен авылларга да асфальт кирип бетте. Безнең кертмәгән авыллар әле шактый. Менә шуңа күрә аның бар үзенең проблемалары. Шул вакытта үзенең плюслары да бар бүген көндә. Менә җир дибез бүген көндә. Шулай бит инде. Әле кайчан гына җирне алучы юк. Бүген инде җир проблемага әйләнеп бара. Кешеләр җир ала, эшкәртәләр, уңыш алалар, үзләренең бизнесларын ясыйлар. Шуңа күрә инде аның үзенең плюслары да бар. Яңа җирнең кадеры артты бүген. Район зур булгач, урман, менә 80 мең гектар урманыбыз бар. 2 леспромхоз. Инде ул эш урыннары булдыру өчен. Үзенең плюслары да күп. Менә Мамадышның урнашкан җирлеге сезнең тирәдә бик күп шәһәрләр. Якында дип әйтик, чагыштырмача якын шәһәрләр Түбән Камада, Чаллыда, Менделеевскида, Алабуга икътисади зонасы да. Менә бу промышленность үзәкләре бит инде бүгенге көндә республиканың әйдәп баручы үзәкләре. Менә Мамадышның бу шәһәрләргә якын урнашуы сезгә икътисади яктан нинди дә булса үсәргә этәргеч ясыймы? Әллә инде ул киресенчә сездәге кеше ресурсларын үзләренә тартамы заводларга? Бар, ансы да бар. Менә бигрәк тә КАМАЗ төзелгәндә, Нижекамск төзелгәндә безнең бик күп яшьләр китте. Чөнки анда бүген дә квартирында бирәләр иде, анда бит хезмәт хаклары да зуррак иде. Бу безнең район өчен якын булгач бик зур проблема. Шул вакытта без инде пригород булгач, менә бу авыл хуҗалыгы продукциясын сату өчен барыбер җайларак бит инде. Аннан соң инде Немтекеминдә менә үзенең промышленный площадка дибез инде. Анда чималап кайтабыз, аның якын булуларда. Шуңа күрә бараның менә бик уңай яклары да бар, инде тескәр яклары да. Инде шушы гигант дип әйтим инде, шушы зур шәһәрләр янында тору, инде дөресен әйткәндә, һәр бер
районга хас бүгенгә эш урыннары булдыру. Ул һәр районда да проблема бүген. Инде бу бер яктан безнең плюсы бар. Менә Алабуга экономика зонасы эшләй. Анда безнең 600-700 кеше бүген эшкә йөри. Көн сайын баралар, кайталар, алар бит районда яшәйләр. Алар акчаны бар, монда районга кайталар. Инде әгәр дә инде шушы булмаган булса, алар бит просто чыгып киткән булырлар, шулай бит. Шуңа күрә Кубаның уңай якларда, күп безнең проблема якларда. Татарстан президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов үзенең бер эш сәфәре вакытында Мамадышка районда туризмны җәелдерергә кирәк дигән бер фикерен әйткән. Ягъни туризмны җәелдерү өчен Мамадышның потенциалы зур дип. Ягъни ул монда М7 трассасында искә ала, һәм дә инде Мамадышның менә сулыкларга бай булуын искә алды. Без инде соңгы менә 10 елда авыл туризмы турында күп сөйләшәбез бит инде. Ничек итеп туристларны авыл җирлегенә, район җирлекләренә җәлеп итәргә. Менә бу юнәлештә президентның әйткән сүзләре дә ни дәрәҗәдә сезнең потенциалыгыз бүгенге көндә туризм юнәлешендә Мамадышка килүчеләр артамы? Президентның фикере бик дөрес. Чөнки Мамадыш шундый логистик буенча матур җирдә урнашкан, үзенең урманнары белән, үзләренең безнең ике зур елга Вятка гына 140 километр безнең районнан ага. Шуңа күрә без инде менә бүтән туристларны китерү өчен уңайлыклар тудырырга кирәк. Менә яз көне бүгенге көндә безгә теплоходлар керә туристический 4, 5, 6 ел сайын. Алар керәләр яз көне өчен. Чөнки су күтәрелә керә алалар. Җәй көне безнең инде хәзер Вятка кайбердә ком утырган, шуңа күрә керә алмыйлар. Менә бу безнең Вяткаларны чистартырга кирәк бер проблема. Икенчедән безнең инде бүгенге көндә менә набережный без бит инде без беренчеләрдән булып республикада төзедек. Анда бик матур пляж ясап куйдык. Менә бүгенге көндә 60-70% безнең пляжда кешеләр чит районнардан киләләр. Районнардан киләләр. Шәһәрләрдән киләләр. Шәһәрләрдән. Чөнки монда без менә бассейн, подогрев белән төзеп куйдык. Зурлар өчен, балалар өчен. Шунда ике джакузи, аннан соң инде банный комплекс дип әйтер идем. Анда хамамда, русский баняда, соленый баняда бар. Бүтән җылы кайнар су белән, бүтән душевойлар белән, раздевалкалар белән, без белән шундый комфортны бүтән безнең бүгенге көндә шундый пляжыбыз бар. Ягъни монда халыкка теге җылы диңгез буйлары түгел, менә Мамадышның елга буйларында ял итәргә һәм тулы әйтергә кирәк шундай ял сервисы алырга мөмкинлекләр бар бүгенге көндә. Шулай, нәкъ шулай, чөнки без апрель айында башлыйбыз сезонны. Апрельдә үк подогрев белән бит безнең бассейннар. Инде ноябрь аена хәтле ул безнең менә анда су кыйнырга була. Шаккаткыч. Шуңа күрә сезонда бит сроклары сузылды бит. Шуңа күрә аннан соң инде безнең үзебезнең ипподромда бик зур мөмкинлекләр, анда безнең 24 гектар безнең бүгенге көндә парк дип әйтерлек инде. Анда без асфальтладык, анда шул вакытта бүгенге көндә менә бу 4 километр безнең набережный, ичке ягында 3 күл ясадык. Анда катамараннарда безнең менә берсе 250 метрлык күлнең, берсе 350, берсе 500 метрлык, 100 метрлык киңлектә. Шуңа күрә шундый менә катамараннарда йөриләр, ял итәләр халык бүгенге көндә. Инде аннан соң инде безнең шундай историк урыннарда бар Кирмән, менә безнең аңа бит 1000 елдан артык, анда историк, анда бик күп кеше килә безнең. Үтендә Булгыры вакытында безнең Северные ворота булган дип әйтәбез инде. Шуңа күрә анда менә изге чишмәләргә бик күп кеше килә. Шул вакытта без бүгенге горнолыжка төзеп ятабыз. Менә хәзер инде беренче ел. Киләсергә зиплайн. Менә ул 500 метр аска төшеп китә торган була, киенәсең, аста 40-50 метр упкан. Менә шундай ул республикада юк, ул менә экстрим, аны яшьләр бигрәк ярата. Бу да җәлеп итәрде мен туристларны. Шуңа күрә инде төрле юнәлештә эшләп барабыз. Туристлар килергә тиеш. Туристлар булса, шурнары, шурнарда салым. Тагын безнең менә бер тагын бар, әле может быть халык белмәгәндер. Казанда бит инде явление менә без әйтәбез Казанский Божий материны булса, бездә Николай Чудотворецның булган. Аңа җыяу килгәннәр Уфадан, Киров өлкәсеннән, Казаннан. Без аны бик матур итеп ясадык бүгенге көндә. Анда үзенең күпелләре бар, үзенең аның бар күлләрен ясадык. Шул матур итеп анда халык бик күп килә. Аннан соң инде тагын бер инде хыялыбыз дип әйтәм. Мин 20 елны Италияда булып кайттым. Менә бу Николай Чудотворец бездә явление булгач, аның мочларын менә безнең төзелә торган ширкәгә апайтсак, паломниклар бик күп булачак. Чөнки әле настоящий бу Николай Чудотворецның әле безнең Россиядә булганы юк. Менә Мәскәүгә алып килгәч, 3 ай буе
5-6 километр чирут торып, шунда менә басып тордылар. Шуңа күрә менә бу юнәлештә без эшлибез. Мөмкинлекләр күп әле. Шуңа күрә менә һаманда итәргә кирәк, уйларга кирәк. Кеше өчен бүгендә комфорт булырга тиеш. Шул вакытта киләчәк дөрисләр. Менә кеше өчен комфорт дигәннән безнең инде республика масштабында районнарда төрле дәүләт программалары эшләп килә бит инде. Ул әлбәттә сездә дә бар. Дистәләгән программа 20-30, оннан да артык булырга мөмкин. Менә бу республика федераль программалар, халыкның социаль көнкүрешен яхшыртуга корылган программалар. Алар ни дәрәҗәдә бүген эшлиләр? Аларны финанс ягы ни дәрәҗәдә ныгытылган? Аларга район җирлегеннән дә финанс белән ярдәм итәргә туры киләме, юкмы? Аның менә файдасы ни дәрәҗәдә? Менә сез бик дөрес әйттегез. Финансны кайдан алырга дип. Менә основасы шулай бит. Инде мен әйтер идем, чыннан да безнең республикада ул бер вакытны 50-га хәтле җитте бу программа. Менә карагыз, ничек район үзәкләре үзгәрә, күзгә күренеп. Үзебезнең башкаларыбыз Казан ничек матур шәһәр. Шуңа күрә инде монда бу безнең президентыбыз программалар дип атыйбыз аның. Инде моның төбендә менә шу безнең экономиканың көчле булуы. Менә карагыз әле. 10-нчы елны безнең ВВП дибез. Әгәр дә 1 триллион булган булса, 2021 елны республика 4 триллион белән бетерде. Бүтән сүз белән әйткәндә, менә шу 10 ел эчендә экономика 4 тапкыр үсте дигән. Моны дөньяда, планета бер генә илдә моңа ирешә алмады бу уңышларга. 85 субъектның бер генә субъектта ирешә алмады. Менә шушы инде производство ашкач, налоглар күбрәк керә башлый. Менә бүген безнең Татарстан, әгәр дә бүтән сүз белән әйтсәк, Татарстаннан көн сайын 3 миллиард акча бүтән субботаларны, воскресенье бәйрәмнәренә кертеп, бу федераль бюджетка акча күчерелә. Бу бит нинди экономика, моны имитәргә кирәк. Шул вакытта әйтеп үтәр идем, инде менә минем экономика минем яраткан темам. Инде шул вакытта бүген әгәр дә барлык безнең 85 субъектта Татарстан шикелле федераль бюджетка акча күчергән булса, бүген безнең 25 триллион, ул булыр иде 75 триллион. Ул вакытта бюджет өлкәсендә эшләүчеләргә 3 тапкыр зарплата арттырып булыр иде. Пенсионерларга 3 тапкыр пенсияны арттырып булыр иде. Менә основасы шул экономикада. Шуңа күрә менә безнең президентыбыз шуның хәтле менә әйбәт фундамент салды республика эчендә. Һәр шәһәрдә бүгенгә промышленный площадкалар бар. Инде алар әле заводлар, фабрикалар дип киткәч, алга таба мин уйлыйм инде ничек көчле булыр безнең экономика. Бүген дә көчле. Самый зур проблема мин уйлыйм алга таба. Бу эшче куллар булыр дип әйтәм инде. Чөнки менә буларга бит кешеләр кирәк була, шулай бит. Шуңа күрә инде бүген Аллага шөкер дип әйтәм. Бу программа бер генә республикада эшләмәй. Менә без шуның белән бәхетле Татарстанлылар. Шуңа безнең бар мондый программалар. Дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәрипов Шәймиев үзенең бер чыгышында Мамадышка кагылышлы бер фикерен әйткән иде. Менә шул истә калган минем. Мамадышның шәшүлек җирләре, туфрагы ул һәр вакытта югары уңыш алыр өчен шактый катлаулы булды. Аңа бик күп көч түгәргә кирәк дип, көч сарыф итәргә кирәк. Менә бу сүзләр ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә һәм шуннан да игенчелектә бу ни дәрәҗәдә сезгә менә проблемалы дип әйтик. Җир мәсьәләсе, туфрак мәсьәләсе. Туфрак, ул инде безнең бар качество, бонитет почвы дигән. Шуннан да ул безнең менә Саба районында бик начар. Мин бу чагыштырмача республикада бездә Алабуга районнарында, ну шуңа карамаста да бүгенге көндә без уңышлы гына әйбәт уңышлар алабыз дип әйтер идем. Менә бар безнең кайбер басулар 70 центнерда бирә. Инде монда үстереп була игенне зур әйбәт дөрес технологиялар монда кулланганда. Шуңа күрә безнең инде төп фермер Рифат Махмудович Матагуллин менә әле ул 10-нчы елны гына башлаган иде. Менә шу авыл хуҗалыгына кирип киткән иде. Ул бүген республикада иң әйдәп баручы безнең фермерыбыз. Ул бүген көндә привисларда аның 1 килограммнан килограмм ярымга хәтле. Аның бер сыйыры елга 17,000 литр бирде. Менә самый республикада рекорд куйган менә аның сыйыр анда. Шуңа күрә шушы туфракта да бүген әгәр дә яңа технологиялар, яңа сортлар иттереп, барлык таләпләрне бүген менә шунда соблюдать иткәндә, аны уңышны алып була. Ягъни ашлаган җир аш бирер, дип әйтәләр бит. Менә сезнең
райондагы алдынгы тармакларга күз салсак, ялгышмасам, тирлекчилек сезнең инде беренче баскычта район буенча. Шулай бит инде. Аннан соң мин шаккаттым умартачылык һәм җәнлек үстерүгә. Шул. Менә умартачылык һәм җәнлек үстерү юнәлешләре ул бит бөтен районнарга да хас тармак түгел, күренеш түгел. Аларның рентабельлеге шуннан да бармы, алар шуннан да файда китерә торганмы? Бездә 20 меңгә якын умарта бар. Ну шунысы бар, умартачылар алар бер вакытта әйбәт булды безнең бал бана шулай дип әйтмиләр алар. Балыкчылар алар үзләре генә белә. Но шуннан беләм, менә кем умартатта өйләре дә төзеп бүген, балалары да бүген әйбәт киенә. Нәрсәләрдә укыйлар дип әйтәм инде. Әгәр доходы булмаса, моны иштә булмас иде. Шуңа күрә бу чыннан да доходлы. Бүген бизнес дип әйтәм инде. Инде җәнлеккә килгәндә Зверосовхоз безнең менә Берсудский, Советлар Союзында алар 1000гә якын иде. Бүген алар 17-нә калды Россиядә. Менә шулардан берсе безнең районда. Монда инде безнең менә шкварлар безнең, шмәкәрләр безнең Николай Петрович белән Виталий Иванович белән алар 2095 елларны алып, бүген инде условно дип әйткәндә башка әйләнергә 100 меңгә якын бүгенгә норка үстереп, бүгенгә мотор гына эшләп яталар. Дөрес, монда да бүгенгә хөкүмәтнең ярдәме кирәк. Biraz gına yardım gerek buna şu azıkka nindir anda subsidiyalar verip nindir indi bugün günde nesilli нәрселәрне алырга, норкаларны алырга булышсалар, конечно, җиңелрәк булыр иде. Бу бик авыр бизнес. 10 елдан артык санкциялар режимында яшибез, шулай бит. Иң беренче санкциялар башлангачыннан инде ул менә авыл хуҗалыгы продукциясе юнәлешендә нидер товарларга чикләүләр булганнан соң безнең авыл хуҗалыгы товары җитештерүчеләр бераз шатланып та куйдылар. Ягъни конкуренция кими үзебезнең ичке базардагы товарларга, продукцияга, шималга игътибар арта дип. Менә бу чыннан да шулай булдымы? Менә бу санкцияларның файдасы дип әйтик. Әзрәк ул авыл хуҗалыгына җитештерүчеләргә этәргеч бирә алдымы, юкмы? Килеп туган санкциялар безгә алга таба үзебезгә этәргеч бирергә тиеш. Без моннан үзебез менә выводлар ясарга тиеш хәзер. Менә карагыз әле. Кукуруз семеналарын читтән сатып алабыз. Чөгендер семеналарын читтән сатып алабыз. Инде бүгендә шундай даже кукуруз семеналарын дип әйтәм. Шуңа күрә без барысы да үзебездә булдыра алабыз бит. Шуңа күрә бу менә бу тәргиш булыр дип мин ышанам. Инде бу санкциялар. Безнең илебез зур бит. Бүген 45 миллион гектар җир эшкәртелмәй Россиядә. Бу Татарстанның территориясе 7 миллион гектар. Бу 6 Татарстан дигән сүз. Шуңа күрә нинди резерв бу? Шуңа күрә инде бу безнең да бүгенге көндә уңайсызлыклар да, допустим, Сырзавод бүген закваска чит илдән кайта иде. Инде кайдыр безнең бүген инде кайдыр инде элекке запаслар белән, кайсыдыр инде 3нче илләр аша дип әйтәбез бит инде бүген кайтарга тырыша. Ну һәрвакытта параллель импорт. Һәрвакытта алай булмаячак бит. Үзебезнең бөтен мөмкинлек бар. Без разве менә бер пример китерәм кукуруз буенча. Бер елны без алып кайттык Белградтан. Анда бер бабай эшлидер. Институт үзенең шушы бабайга чит илләр Германиялар килеп, акчалар тәкъдим иткәннәр. Син битер бу эшне дип. Бу бит промышленный шпионаж дигән шикелле. Шулай бит. Бу шундый коммунист кеше әйтмәде, конца барып яптылар. Ул хәзер безнең районга килеп йөри. Менә бит аны кайтарга кирәк. Шул кукуруз бәясе 4 тапкыр кимерәк иде Германиягә алып кайтканга караганда. Сыйфаты буенча ничек? Сыйфаты буенча безнең урожай даже лучшырак булды. Безнекеләр тоже эшли белә бүген көндә. Аларга бүген хөкүмәт булышырга тиеш, мөмкинлек тудырга тиеш бүген көндә. И һәрбер юнәлештә. Шуңа күрә мин әйтәм инде бүген менә бер яктан авырлыклар тудырса, киләчәк икенче яктан бу менә килеп туган санкциялар безгә тәргиш булыр дим. Шуңа президентыбыз әйтеп үтте. Ул бит уйламыйча бер сүз дә әйтми. Әзрәк бу кризис сузылсын әле дип. Сузылсын иде дип. Чөнки үзебез эшли башлар идек. Ресурсларны. Безнең бит иң бай ил бүген көндә. Ресурсларыбыз күп. Буларны оештырырга кирәк, эшләтергә кирәк. Алга таба менә инде халыкның безнең бит качество жизни дип әйтәбез. Халык әйбәт яшәү өчен инде бюджетка акча керү кирәк бит, производстволар, заводлар эшләргә тиеш. Шуңа күрә менә вакыт күрсәтер. Санкциялар белән әлбәттә инде безгә аларны җиңеп чыгарга, безгә шул шартларда яшәргә кирәк. Шул ук вакытта алга барыр өчен
Россия масштабында, мәсәлән, икътисадны күтәрү юнәлешендә без нинди юнәлешне сайларга тиеш? Безнең икътисадның кыйбласы кайда булырга тиеш? Безнең менә алга таба, минем бераз әйтеп үттем инде, шушы илнең экономикасын күтәрү өчен. Бүген менә шундый неординарный, менә шундый шаглар ясарга кирәк дип әйтеп. Инде моның өчен дөрес законнар бүген кабул итәргә кирәк. Үзебезнең менә бу Мәскәү түрәләрендә, министрлар дибендә алар күбрәк урыннарда булып, шушы нәрсәләрдә булып, безнең белән менә бу фермерлар белән алдынгы бүген җитәкчеләр белән бераз сөйләшеп, допустим, һәрбер тармакта, менә минем фикерем, менә бар икән урман хуҗалыгын алыйк. Урман хуҗалыгы берничә Россия күләмендә берничә җирдә булып кайтты, түгәрәк өстәлгә җыйды бөтен специалистларны, профессионалларны, и нинди проблемалар бар. Ничек алга таба җибәрергә урман хуҗалыгын, например. Бүген бит безнең күп нәрсәләр дөрес эшләмибез. Менә күп җирдә бүген көндә безне эшләргә мөмкинлек, законнар безнең каршы бүген көндә. Менә аларны тизрәк үзгәртергә кирәк. Менә алыйк әле урман хуҗалыгын әйтә башладым. Безнең Россиядә 800 миллион гектар урман үсә. 800 миллион гектар. Әгәр дә инде уртача урман 80 ел дип алсак, без ел саен 10 миллион гектар җир урман эшкәртергә тиеш. Утыртырга. Эшкәртергә һәм утыртырга. Әйе. Без күп эшкәртәбез, 120 мең гектар. Тәс калганы тамырдан чирә, тамырда утырып. Менә шул ук вакытта карагыз, менә безнең 50гә якын бүген көндә шушы әйтәбез инде урта бизнес нәрсә пилорамнар куйдылар авылда. Бүген берсе дә конкурста катнаша алмый. Авылда мунчага биргә утын даже бирә алмыйбыз бүген көндә. Чөнки законнар шундай, бүген катнаша алмыйлар, җиңә алмыйлар дип әйтәм инде. Шул вакытта леспромхозлар безнең 11 личностьва берсе дә конкурста катнаша алмый. Кайталарның менә дигән биналары бүген производство кешеләре бар. Эшкәртеп, бүген тирән агачны тирән эшкәртергә кирәк. Без бүген менә сатабыз сырья кубометрын Кастамонага 2000-нән. Әгендә эшкәртсәң, аны битендә 25-30 меңнән сатып була. Азия илләре, пожалуйста, Африка илләре һәммәсе. Бу икенче нефт дип әйтергән. Шуңа күрә менә бу бер тармак. Икенчесен давайте авыл хуҗалыгын алыйк. Бүген авыл хуҗалыгын алга җибәрү өчен тоже бүген көндә менә шундый неординар нәрсәләр кирәк. Нишләп электроэнергия 7 мең ярым бүген көндә? Нишләп 3 сум булмаска тиеш ул? Үз кыйммәте бер сум 50 тиен генә бит. Нишләп бүген дистопливо 55 булырга тиеш? Аны төшер, 30-га калдыр. Бөтенки аның içində 60% алып утыра, хөкүмәт куйган. Бүген удобрениялар нишләп 50-55 булырга тиеш? Куяна 25-30 булсын. Чөнки анда газ основной составляющий. Аннан соң 75% высокомаржинальный чит илгә саталар бүген көндә. То есть менә шуларны әгәр дә эшләп җибәрсәләр, авыл хуҗалыгына бу шуның хәтле бүген этәргеч булыр иде. Безнең азык-төлекләр бердән кимей, бәяләр сразу. Икенчедән, авыл хуҗалыгында инде шундый мөмкинлек була, финанслар яклары әйбәтләнә бит инде. Алар инде машиностроениены развивать итә башлый, потому что техника ала башлый. Машиностроение булгач, металлургия үзеннән тартып китерәләр, химический промышленность эшләп китә, легкий промышленность эшләп китә үзеннән тарта. Менә бәйләнгән барысы. Бөтенесе бәйләнгән. Шуңа күрә шушы менә мөмкинлекләрне итәргә кирәк. Мин шуңа күрә әйтәм, менә бу искечә генә яшәп булмый. Хәзер менә шундый нәрсәләр принимать итәргә кирәк. Һәм шулай менә без фабрика безнең бар. Тегү фабрикасы 200-гә якын кеше эшли. Аның директоры белән сөйләшәм. Менә җиңел промышленность алга җибәрү өчен нәрсә? Менә ул да әйтеп үтә. Менә буларны эшләсәк ди, без ди Кытайдан ташмас идек ди, үзебез тегәр идек ди. Без тегәбез бит, тегә беләбез. Халык безнең тырыш. Халыкка мөмкинлек бирергә кирәк бу эшләргә. Шуңа күрә менә һәрбер рыбный промышленностьны һәм башкасын менә шушы безнең министрлар киләгә тиеш, правительстводан экспертлар киләгә, Госдумалар түгәрәк өстәлгә утырып, һәрбер тармакны менә шулай итеп обсуждать итеп, инде крайнем случае, инде менә безнең хәзер үзәк телевидениедә нәрсәдә, Мәскәүдә бит инде тигел темалар бер, шулай бит инде. Менә бу темаларны аларда күтәрсә, чакырып, күбрәк белерләр иде, күбрәк тыңлар идек. Без инде дөрес бу, аннан соң инде дөрес юллардан бара башлар идек дим. Шуңа күрә менә республика күләмендә генә менә башласак, безнең бит республика ул федераль законнар белән яшибез. Шуңа күрә моны Мәскәү югарына хәл итәргә кирәк. Һәр вакыт шуңа күрә шундый ил, бай ил, уникальный ил
безнең мөмкинлекләр бик зур. Инде менә мин әйтеп үттем бит. Бүген Татарстанның ничек алга таба барганын бездән килеп өйрәнеп менә алга таба җибәрергә була. Шулай бит инде. Аның күбесе шулай да бара да бүген. Бездә менә бу беренче ветке жилье дип әйтәбез инде, аварийный жильены бездә бит беренче булды. Аннан соң бөтен Россия буенча бөтен федеральга күчте. Шуңа күрә безнең республиканың зур опыты бар. Шуңа күрә инде мин ышанам, шулай булачак та дип. Чөнки безнең бүтән башкача юл юк. Безнең бит инде авыл хуҗалыгы техникасын алсак, әгәр дә Антон Петрович шулай бит инде күпчелеге чит ил техникасы. Менә безнең әле ресурслар күпме, аларның егәрлеге күпме, тагын менә үзебезнеке эшләп киткәнче алмашка дип әйтик. Безгә алар ничә ел хәле хезмәт итә алырлар? Ну, менә мин кичә булдым монда, Нияз Зайнулович дигән кеше, бүген Кытайдан ташый техникаларны. Бердән начар түгел, бүген көндә Запад илләренә караганда, мин уйлыйм, безнең рынок, наверное, менә шу техникаларны Кытайдан алып кайта башларлар дип. Ну, ул тоже дөрес түгел. Дөрес түгел. Үзебезнеке булырга кирәк. Монсын да үзебездә булырга кирәк. Ну, инде космоска беренчеләрдән булып бүген очкан ил. Ничек шушы без техникаларны, комбайннарны ясый алмыйбыз. Шуңа күрә монда да үзебезгә, мен әйтәм, менә бу соңгы событияларны исәпкә алып, үзебездә хәзер полный индустриализация ясарга кирәк илдә. Ревизия ясарга кирәк дип уйлыйм беренчедән. Ревизия. Менә бүген көндә самоожинлар аша шушы үзебезнең урындагы субъектлар аша дип инде менә шуны ревизия ясап, нинди тик нәрсәләр без бүген чит илдән кертәбез. Кайсыларны без беренче очередта ясарга тиеш. Һәм менә аңа эшкә тотынган кешеләргә, заводлар, фабрикациягә льготалы бүгенгә кредитлар булырга тиеш. Бүген менә берән завод төзи башлыйсың икән, бардың банкка, анда процентлары зур. Әле залог сорыйлар 2 тапкыр. Менә завод 100 миллион икән, 300 миллион залог. Каян аласың 300 миллионны? Әле 100 миллионны кыран, әле бу завод булганда. Шуңа күрә менә оборудование алалар икән завод, алар булырга тиеш залоговый. Ул хөкүмәттә булып торсын пока. Аннары инде ул җибәрде заводына кирнәп, хөкүмәт белән, значит, расчет бетерә. Менә шуны әгәр дә җибәрсәләр, илдә экономика мин ышанам, менә шундый кискен үсеп китәчәк. Шуңа күрә үзебездә булдырырга кирәк, үзебездә булдырында оештырырга кирәк хәзер. Монда менә шушы хөкүмәт менә бирәк тә инде безнең федераль, безнең министрлар ниләр урыннарда булырга тиеш. Аларга өйрәнергә тиеш, хәлне белеп нәрсәне. Шуңа күрә бу шулай булачак та дип, безнең бүтән ел юк. Ул мин шулай булдыр дип ышанам да. Инде менә эшмәкәрлек турында сүз чыккан икән, бу бит инде бизнес, зур бизнес бар безнең, урта, кече бизнес шулай бит инде. Район җирлекләрендә инде нигездә безнең менә кече һәм урта эшмәкәрлек җәелеп бара. Ягышмасам, сезнең районда, район икътисадының 30% менә шушы кече һәм урта эшмәкәрлек тотып тора. Менә бу сан идеаль булсын өчен дип әйтик, кече һәм урта эшмәкәрлекнең икътисадта тоткан процентлары күпмерәк булырга тиеш сезнең өчен? Ну, әгәр дә анализ алсак, менә ул алга киткән, безнең алга киткән Европа илләрендә ул 60, даже кай илләрдә 70% тәшкил итә. Шуңа күрә әле менә күрәсез, безнең 30% бүген көндә әле чыннан да мөмкинлек бар юл. Без бирергә тиеш бүген кече, менә урта кече бизнеска мөмкинлек бирергә. Опять же, бүген көндә менә допустим, студентлар бүген укып бетерделәр, аларның эшләсе килә, үз эшләре белән эшләре башларга тели. Үзләренең идеялары бардыр, үзләренең бизнес планнары, проектлары бар. Ничек башлап җибәрергә бүген менә? Шуңа күрә инде менә без Кытай алга китте дип әйтәбез. Кытай алга китте ни өчен? Чөнки менә бу дөньяда беренче информация, бөтен нәрсә ясала, аларның һәрберсенә ясалган бүген бизнес план. Күпме ул бүгендә тора бу завод, күпме ничек кредитлар, анда нулевой даже кредитлар бирәләр. Шуңа күрә менә шуларны Кытай опытын безгә изучать дип, шуны үзебездә дә кертергә кирәк. Кешегә бүген мөмкинлек бирергә кирәк эшләргә. Ул вакытта инде безнең кече бизнеста, урта бизнеста моның саннары үсәчәк, сүз дә юк. Ул шулай булырга да тиештә. Аларның битендә ул һәр вакытта үземә дип эшләгәндә ул производительство икенче. Эшкә мөнәсәбәттә икенче. Ул аныкы. Ул аныкы, ул тырыша, шуңа күрә инде
бу тармакта да без менә эш алып барабыз. Безнең бүген 5000-гә якын төрле менә бу кеше һәм урта бизнеста эшләүчеләр бүгенге көндә 1000 бүгенге көндә самозанятелар дип әйтәбез, безнең инде бүген артып китте. Шуңа күрә без генә түгел, гомумән мин беләм районнарны һәрберсе елда бу саннарны үстерә баралар. Бизнес дигәннән сез бит әле үзегез дә менә хакимияткә килгәнче дип әйтгәндә бизнес тармагында үзегезнең эшегезне башлаган кеше һәм ялгышмасам районда иң беренчеләрдән булып шәхси фирманы ачкан кеше. Менә сез бүгенге көндә хакимият башлыгы. Ягъни бер яктан сез идеолог та булырга тиеш. Шулай бит инде. Икенче яктан практик. Ягъни менә бу ике тәҗрибә дә сездә бар. Менә ул эштә ни дәрәҗәдә сезгә булыша? Ягъни сез беренче чиратта идеолог буларак карыйсызмы нәрсәдер үстерү юнәлешендә? Әллә инде сездә икътисад ягы көчлерәкме? Менә бу бизнес ягыннан ничек итеп эшләтеп җибәрергә? Шуннан да районнарда мин иң беренче булып ООН ачкан идем. Ул бу 90-нчы еллар. Инде өйләр төзеп сата идек. Бу евроремонтларда беренче кертте мен, алып сатуда инде. Шуңа күрә менә бу пишучи машинкаларында бу ятраннар дигән бар иде безнең шундай. Шуңа күрә мин бик тә уңышлы эшләдем. Бөтен районның 40% барып бер үземдә иде. Менә шулай матур гына эшләп ятканда район җитәкчесе алышында да син миңа кирәк дип мине финанс мөдире итеп куйды Булат Тайгызын Саматович. Килгән иде безнең. Менә шулай итеп мин кирип киттем нәрсәгә. Хәзер инде менә әгәр дә уйласак, иң матур чаклар, иң менә шул бизнеста эшләгән иде. Чөнки мин бүгендә мөстәкыйль булып эшлим. Шулай бит. Мин бүген идеялар янар итәргә һәм бит инде без монда барыбер җаваплыкта күбрәк государственностьта һәм башкасында. Мин аны әйтмим. Мин бер вакытта да үкенмәдем. Инде Алла Тәгалә ничек кушкан, шулай булырга тиеш дип мин һәрвакытта фаразлыйм. Шуңа күрә кеше бу нәрсә бизнеста эшләгән еллар иң матур елларның берсе булып минем истә калган. Ул сезгә менә бу җитәкчелек эшендә тиресенчә ярдәм итә торган. Ягъни сез бит инде асылын нигезен беләсез, икътисадның ничек итеп үстерергә теге яисә бу тармакны. Сүз дә юк. Менә безнең кайбер районнарда мин беләм, җир белмичә интектерәләре тегендә бизнеста эшләүчегә әйләнда бүген помещение бирмичә. Мин моны үткән бит. Үзегез үткән, авырдан беләсез. Шуңа күрә мин бүгендә менә шундый безнең җылы отношенияләр дип әйтәм инде бизнес белән. Мин һәрвакытта ярдәм кылучыларга торабыз. Чөнки аларга мөмкинлек булырга кирәк. Самое главное, без мешайтырга тиеш түгел. Без аларга. Менә мин шулай дип уйлыйм. Тагын бер менә үзенчәлекне атап китәсем килә. Сезнең биографияда район кулланучылар җәмгыятендә сезнең хезмәт иткән чорларына, әйеме? Ялгышмасам, Россия күләмендә Мамадыш район кулланучылар җәмгыяте ул беренче урыннарда торды. Менә бу район кулланучылар җәмгыятенең бүгенгесе һәм киләчәге дип әйтик. Бүген бит менә кеше һәм урта эшмәкәрлектә безнең үсеп килә, үз эшләрен булдыручыларда ни дәрәҗәдә аның киләчәге бар район кулланучылар җәмгыятенең. Бүгенге көндә бүгенге җәмгыятькә ул ни дәрәҗәдә кирәк? Район кулланучылар җәмгыяте бүген кирәк. Ни өчен дигәндә безнең бәләкәй авыллар бар, кибетләр булмаган, выездной торговля дип. Аны бер генә бизнесмендә товар сатмаячак. Анда бит әбиләр яши, бабайлар яши безнең. Бу кирәк, моны саклап калырга кирәк. Социаль ягы. Социаль яктан бу бик кирәк. Инде менә мин чыннан да 4 ел эшләргә туры килде. Шушы кулланучылар җәмгыяте рәисе булып. Мин уйламаган да идем. Миңа якын нәрсә түгел бит. Но кирип киткәч тә 98-нче ел 1000-гә якын кеше эшли безнең системада. Менә шулай команда туплап, хәзер минем белән команда эшләгән бер районда 20 җитәкче эшлидер. Без менә команда белән әйтеп, соңгы урыннан 2 ел эчендә беренче урынга чыгардык республика күләмендә, 2 ел ярымда Россия күләмендә беренче урынга чыгардык. Но ни өчен моны әйтәмен? Менә ул кызганычка каршы менә бу райпаның эшчәнлеге личностьтан тора. Ул ала булырга тиеш түгел. Ул анда кем генә җитәкче килсә дә система эшләргә тиеш. Менә кызганычка каршы андый түгел. Тора личностьтан. Менә аны ничектер булдырырга кирәк, что ул система эшләргә тиеш. Кем генә җитәкче булса да. Сезнең чыгышлардан бер репликаны укып китәсем килә. Ниятләгән проектларны тормышка ашырырга кайвакыт акча юк. Әмма тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, эшне башлап җибәргәч кирәкле нәрсәләр үз уңаеннан барлыкка килә.
Татарда әйтәләр бит әле теге күз курка кул эшли дип. Мәгән сез менә шушындый принцип белән эшләргә яратасызмы? Ягъни күз курка, кул белән әле эшли башларга кирәк дигән. Бу риск түгелме, русча әйтсәк менә? Мин үзем максималист кеше. Вроде инде менә бара шикелле, но анысына тагындар, инде үземнән командага ниндер нагрузкалар биргән шикелле, шул вакытта менә беренчесен әйтәм, жирәбә ясап, һәрбер минем анда начальник отделлар, замнар, помнар дип әйтәм инде 20 кеше җыела барлыгы, жирәбә ясап, икешәр урам бүлеп бирдек. Үземә дә эләкте 2 урам. И шуларга без брусчаткалар шуларга тиеш идек. Анда Чернозем апкайтып, значит, итәргә благоустроить, һәм башка. Без ярыша эшләдек моны. Шәһәрнең урталары матурайды. Аннан соң инде тагын нәрсә уйлап табырга була. Давайте менә бүлеп бирәбез. Допустим, мин үземә алдым. Теге үзәк белән шул безнең хәзер матурына ширкәт төзелеп ята. Анда хлеб-приемныйны урнаштыра кирәк бу җиргә. Анда танцплощадка ясарга кирәк, анда 4 направление. Берсидә моның план акча юк. Нәрсә юк. Моны куябыз шундай үзебезгә, шундай максат. Инде исполком председатель набережный буенча аның нәрсәләре. Мәйтәм, давайте эзләнәйек. Грантлар бар бүген көндә. Федераль программалар эшләп килә, республика программалары һәм башкасы. Менә шунысын әйтәм, әле бер генә башланган эшендә әле эшләмичә калганы юк. Шуңа күрә тәвәккәллек кирәк дип әйтердем. Тәвәккәллек ул инде теләк булганда бөтен нәрсәдә җиңеп чыгып була. Чарасын табып була. Табып була. Алла Тәгалә үзе бирә ул. Башларга кирәк шуны. Бигрәк тә ширкәүләр, мәчетләр тиз төзелә башласа. Менә төзи башлыйсың, менә акча да юк, ни дә юк. Ул уйламаганда әллә кайлардан менә бирә Алла Тәгалә шуңа күрә һәрвакыт мин уйлыйм тәвәккәл була кирәк. Мамадышның мәдәни тормышына күз салсак, минем иң беренче күз алдыма килә Петров бәйрәме. Ник дигәндә, менә инде ялышмасам 25 ел дәвамында Петров бәйрәме республика масштабында Мамадышның Жюри авылында уза. Менә ул бер кайчан пропискасын үзгәртерме, юкмы? Дишем, менә 25 ел дәвамында нәкъ менә жюридә. Аның бер әсәре бармы, юкмы? Юк, Данил, нәрсә дип әйтәм монда? Без аны башлаганда, инде иң беренчесе ул Петров бәйрәме булды. Тройсен бәйрәме итеп уздырдык без аны. Мин ул вакытта кулланучылар җәмгыяте рәисе идем. Без шундый масштаблы булыр дип аны күз алдына китермәдек. Аннан соң инде ни өчен менә бер урында утырабыз, без аны уздырабыз. Менә карагыз әле, ул тырлау аланы нинди матур җирдә, урман, таулар анда, елга сагып тора. Аннан соң инде моны бөтен авылында шундый шуның хәтле бүген кунакларны ала торган урыннары да юк. Аның өчен инде төнне булгач аның инде подстанциясында төзергә баганаларында куярга кирәк. Аны без анда 3 көнә күпер ясадык. Аның инде анда 200-300 метрлык күлләр ясадык. Аны бит һәр авылда үзем белән йөртеп булмый буларны. Шуңа күрә инде аны прописка жюридә бүген көндә. Ул безнең инде визитный карточка дип әйтер идем бүген районның. Но шул вакытта мен әйтер идем, без бик зур, бик рәхмәтле Албай халкына. Алар саклап калды бу Петровны. Менә Советлар Союз вакытында аны рөхсәт итмиләр, алар качып, пысып, шушы бәйрәмнәрне уздырып килделәр. И хәзер дә бу именно 12-нче өлкәндә бу авылда зур итеп үткәрелә, Албай авылында. Шуңа күрә алар саклап калды бу бәйрәмне. Традицияларны дип әйтәгә, шулай бит инде. Милли гореф-гадәтләр бит инде алар. Менә соңгы вакыйгалар күрсәтеп тора, дөнья масштабында милләтара проблемалар никадәр катлаулы һәм никадәр алар менә игътибарны таләп итә торган. Юктан гына да ышкын, ялкын чыгарга мөмкин. Менә Аллага шөкер, без инде республиканы әйтәбез, без теге күп милләтле республика һәм милләтләр дуслыгы без шул Россия масштабында үрнәк буларак без әйтә алабыз моны. Безнең шулай ук менә шул Кремль территориясын гына да инде бөтен Россия масштабында мисал итеп китерәләр, менә монда православие, менә монда мөселман дип. Шулай бит. Мамадышта шушы республиканың бер кичерейтелгән варианты бит инде. Анда да төрле милләтләр яши. Төрле конфессиялар бүгенге көндә бар. Менә милләтара дуслык ул сезнең көндәлек эшме ул? Әллә сез аңа игътибар да итмисез, менә ничек килгән бу тәртип? Ул шулай дәвам итәме? Әллә игътибар кирәкме? Юк, мен игътибар кирәк дип әйтер идем. Безнең тарафтан да ни өчен дигәндә,
менә соңгы мисалны гына алам. Беренче тапкыр әле тарихында, республика тарихында да әйтәм, без Соколка авында менә 2 августан безнең 10 августка хәтле мөселман һәм христиан балаларының лагерен оештырдык. Шунда ук алар бергә яшиләр. Алар Булгар шәһәренә барып Алабуга, Казанда булдылар, дуслаштылар. Иртә белән сәгать 3-тә торып намаз укыйлар мөселман балалар, христиан балалар үзләренең молитваларын укып, шунда менә шундый нәрсә оештырып җибәрдек. Инде аның безнең прекрасный базасы бар. Инде моны мен уйлыйм, менә әгәр дә республика җитәкчеләр тарафыннан бүген моны куәтләп алсалар, аны республика күләмендә ясарга иде. Ясарга безнең исәп бар. Чөнки ул шундый матур җирдә, Соколкада дигән авылда, менә шул Соколкада безнең чиркәү дә бар. Бар мәчет тә бар. Алар бергәләшеп, руслар белән бергә татарлар бер штаб алдан алып мәчет төзеләр. Аннар нәрсә төзеләр? Менә нәрсә? Тәрбия. Шуңа күрә бүген битендә без ничек кенә әйтсәк тә, менә без хәзрәтләр белән дә сөйләшәбез. Нинди генә бүген көндә кешенең бер сумасын, безнең бу халык, безнең менә дуслык, бу безнең беренче шартта булырга тиеш. Ни өчен дигәндә, күп кенә сугышлар шушы нәрсәдән башланды. Ул Карабахны аласым, ул Грузиядә һәм башкаларда шу националь вакыт ул бик ничкә. Шуңа күрә без монда менә моңа ник әйтергә тиеш, без моны аңларга тиеш, без буларны поддержать итәргә тиеш. Карагыз әле безнең республикада нинди генә милләтләр яшәмәй. Менә бу бәйрәмнәр уяв дисеңме, Гранд Бутан дисеңме, ничек нинди бу масштаблы караваннар, Петраулар, ничек матур итеп уза. Анда бит без әйтмибез, керәшеннәргә килә, барлык халык килә. Бөтен Россиядән киләләр. Бу бит дуслык турында әйтә. Шуңа күрә безнең менә республикада менә бу мәсьәлә бик тә дөрес куелган дип әйтәм мин. Менә бу җитәкчеләрнең әйтәс мудрость дип инде. Шуңа күрә инде безнең битендә чит илләр белән Франция кирәк. Ничек инде ул Татарстанда менә шулай ничек шулай дус яшәп була дип әле миңа мәсьәләгә гаҗәпләнеп киткәннәр иде. Дөрес бит бүген көндә. Инде әгәр уйласак, без битендә бөтенебез дә бер уядан чыккан кош балалары. Безнең кем иде? Адам, Евда булганнар. Ул татармы, урысмы бүген, мариймы, шулай бит. Без әгәр дә әйтсәк, без бөтенебез Аллаһ балалары. Бик зур рәхмәт, Антон Петрович, эчтәлекле, эшкерсез җылы әңгәмәгез өчен. Сезгә инде әлбәттә эшегездә уңышлар, инде Мамадыш халкына көн сайын үзләренең көнкүреш тормышларына шатланып, бәхетле гомер итүләрен теләп калабыз. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт сезгә.